Оның күзінде иман, нур, шундай менә миллилек тотарлык булсын ие. Беренчедән. Икенчедән, ул менә булсын ие шундай тәртипле, сикемле, жогымны менә. Шундай менә тәрбияле булсын ие ул. Өченчедән менә аның әнисен күрәсе. Өйдә ничек ул? Менә әнисе белән азрак аралашырга кирәк. Булмаса, аның белән сөйләшәсез дә, и үзегезнең әнигә аны алып барасыз. Иң яхшы фикер сезнең әнигез аңар әйтә аннан соң сезгә. Дүртенчедән менә ул ничек ул йөри, куллары ничек аның менә бош бурулары, ниләре менә ныгыттырып карарга, ул сезнең йөрәккә ятама май булып юкма. Или теге әллә нәрсәләре боштук шамаса, ул аннан соң шама инде. Ул сезгә шаса, мәхәббәт булса, бөтен нәрсәне онытасыз да аның белән дуслаша башлайсыз. Сез Алла Тәгаләдән сорайсыз, шанасыз, өмет бу, хыял бу. Алла Тәгалә, бир әле миңа яхшы хатын. И курбан чаласыз да, сарыкның колагына әйтәсез. Алла Тәгалә, миңа бик яхшы хатын, бир әле зинахар. Обязательно. Хәзрәт белән бергә дуга укыйсыз. Миңа Мерседес кирәк, теге кирәк, квартир кирәк, андый күп нәрсә кирәкми. Сезнең бер генә сорау, бер генә җумыш, бер генә хыял. Миңа яхшы җегет ир кирәк. Шуны колагына әйтеп, хәзрәт белән дуга укып, гарантия 100% Алла Тәгалә бик шанып, көтеп шуны торсагыз, ул сезнең була. Бар. Ничектер үзем булмады шундай. Безнең сарык булмадымы, хәзрәт булмадымы, белмәйм ансын. Без бит Мәскәү кешеләре бик киңәш бирергә яратабыз.